Ithkisibay авылы эргәһендә ысын башкорт батырлары йыелды. Тайтулак исемен алган сара республикабызда тәү тапкыр үткәрелде. Байма, Бүрген, Янсура, Учалы, Әбьялил, Әлшәй, Кырмыскалы, Хайбулла, Ялайыр райондарынан барыгы 23 команда катнашты. Уларның арасында балалар да, үсмерләр дә бар иде. Бунда ярышта катнашканың бармы, Денис? Ат сагыштарында аттыра түгә, быел беренчегә килдем. Тимәк, һез өйрәтелмәгән атка менергә тиеш буласыз, шулаймы? Һинең ярдәмчыларың буламы ул вакытта? Ике ярдәмчы, шул сигетләр. Атта ничә минут торырга кирәк? Атка менһәң, төшмәс кирәк, ничә минут торһаң. Күпме тора алаң, шуның сау торыр. Байрамга бик күп халык йыелган иде. Балалары менән килгән гаиләләр аеруча матур күренеш булды. Балалар атау атты менгегә өйрәтү, аударыш, мәргән уксы ярышларын карап, башкорт тарихы белән якындан танышты. Үзләрендә башкорт рухын тоерга мөмкинчелек алдылар. Безне бүген атайбыз Тайтулак дигән бәйгегә алып килдем. Без әлегә мәргән уксы каранык. Kızlar, maylar, oktanatlar bik hoqlanıp qarab turduq. Kiyimleri bik matur, kızların batırlığına hoqlandım. Bugün ir-yigitler başkort kiyiminde yürüdüler. Elekki vakıtka elekken hamak. Hazır bir iyi kızıklı mədnaya kelip edip baramız. Ir-yigitler uyanmagan yaş atarga menip kızıqlarga deyiş bulara. Әйінде интернет сілтерінде кең танылған егет. Itти быдаулы атланып менгән Нияз Салихов тагыла танылу яуланы. Уга колын бүләк иттеләр. Я Салихов Талыкай авылында укыйм. Бүген менә ошо сарала Тайтулак сарагында һиңә сертификат бирделәр. Менә ошо колынга, шулай бит. Ни өчен бирделәр? Быдал ат менгән өчен һәм иттиккән өчен. Байрамның мәртәбәле кунаклары Башкортстан Республикаһы Хөкүмәте премьер-министр урынбасары Азат Бадранов һәм Бөтә дөнья башкортлары курултайы рәисе урынбасары Рәсих Хәмитов байрамның оештырылуына олы баһа бирде. Тау-Тау хәбәре өчен Гөлнара Идрисова һәм Арыслан Мәхмүтов.